Мин татарча сөйләшәм, татар булып яшим, мин татарча яратам, татар булып эшлим. Көненә 24 сәгать татар булганыма, йөрәгем татарча тибә, шуңа горурланам. Поговорим про дорожные знаки. Сначала разделим их на несколько групп. Первая группа – это предупреждающие знаки. Они информируют водителей о приближении к опасному участку дороги, движение по которому требует принятия мер, соответствующих обстановке. Вторая группа – это знаки приоритета. Они устанавливают очередность проезда перекрестков, пересечений проезжих частей или узких участков дороги. Третья группа – это запрещающие знаки. Они вводят или отменяют определенные ограничения движения. Четвертая группа – предписывающие знаки. Кисәтү билгеләре. Warning signs. Предупреждающие знаки. Кисәтү билгеләре. Warning signs. Предупреждающие знаки. Өстенлек билгеләре. Signs of priority. Знаки приоритета. Өстенлек билгеләре. Signs of priority. Знаки приоритета. Тыю билгеләре. Prohibitory signs. Запрещающие знаки. Тыю билгеләре. Prohibitory signs. Запрещающие знаки. Боеру билгеләре. Mandatory signs. Предписывающие знаки. Боеру билгеләре. Mandatory signs. Предписывающие знаки. Пятая группа – это знаки особых предписаний. Они вводят или отменяют определенные режимы движения. Шестая группа – информационные знаки. Они информируют о расположении населенных пунктов и других объектов, а также об установленных или рекомендуемых режимах движения. Седьмая группа – это знаки сервиса. Они информируют о расположении соответствующих объектов. Восьмая группа – это знаки дополнительной информации. Они уточняют или ограничивают действие знаков, с которыми они применены. Айрым буйру билгеләре. Special regulation signs. Знаки особых предписаний. Айрым буйру билгеләре. Special regulation signs. Знаки особых предписаний. Мәгълүмат билгеләре. Information signs. Информационные знаки. Мәгълүмат билгеләре. Information signs. Информационные знаки. Өстәмә мәгълүмат билгеләре. More information signs. Знаки дополнительной информации. Өстәмә мәгълүмат билгеләре. More information signs. Знаки дополнительной информации. Хәтта йоклаганда да мин татарча сөйләшәм. Машина йөртүче кешеләр өчен әһәмиятле юл билгеләрен яңадан искә төшереп китик. Кисәтү билгеләре. Warning signs. Предупреждающие знаки. Кисәтү билгеләре. Warning signs. Предупреждающие знаки. Өстенлек билгеләре. Signs of priority. Знаки приоритета. Өстенлек билгеләре. Signs of priority. Знаки приоритета. Тыю билгеләре. Prohibitory signs. Запрещающие знаки. Тыю билгеләре. Prohibitory signs. Запрещающие знаки. Боеру билгеләре. Mandatory signs. Предписывающие знаки. Боеру билгеләре. Mandatory signs. Предписывающие знаки. Айрым боеру билгеләре. Special regulation signs. Знаки особых предписаний. Айрым боеру билгеләре. Special regulation signs. Знаки особых предписаний. Мәгълүмат билгеләре. Information signs. Информационные знаки. Мәгълүмат билгеләре. Information signs. Информационные знаки. Өстәмә мәгълүмат билгеләре. More information signs. Знаки дополнительной информации. Өстәмә мәгълүмат билгеләре. More information signs. Знаки дополнительной информации. Киләсе дәрестә без юл билгеләрен җентекләп өйрәнербез. Ә бүгенгә дәрес тәмам. Сау булыгыз. Пока-пока. Мин татарча сөйләшәм, татар булып яшим, мин татарча яратам, татар булып эшлим. Көненә 24 сәгать татар булганыма, йөрәгем татарча тибә, шуңа горурланам.